Assalamu alaikum, muhtaram milletteşler. Исәнсез кадерле телевизор караучылар. Кадерен белгән кешегә изгелек күрсәтү кебек ләззәтле эш булмас дип язып калдырган күренекле мәгърифәтчебез Риза Казый Фәхретдин. Бүген җомга көн шулай булгач, нәкъ менә шундый изгелекләр эшләү, бер-беребезгә булышу, ярдәм итү һәм изгелеккә омтылу көне. Яңа гасыр телеканалының барлык тамашачыларын ихластан сәламлибез. Бүген гыйнварның соңгы көне, иртәгәдән кышның соңгы айы башлана. Аннан инде язга да озак калмас. Шуларны истә тотып, кайфыгыз яхшы, эшләрегез уң, юлларыгыз хәерле булсын иде. Студиябызга киләчәк мөхтәрәм кунакларыбыз турында да әйтеп узыйк. Дини нәзарәтенең хәйрия проектлары координаторы Алсу Жаббарованы көтәбез. Татарстан мөселманнары дини нәзарәтенең социаль үсеш бүлеге җитәкчесе Айгөл Биктемирова беренче адымнар дигән проект хакында сөйләр. Композитор Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты, сәнгать фәннәре кандидаты Эльмира Галимова, композитор Рафаэль Биляловның 80 еллыгы уңаеннан студиябызга киләчәк. Хезмәттәшебез Лейсан Хуснуллина сезгә Тугалы җиһан сәхифәсен тәкъдим итәр. Җомга вәгазы сәхифәсендә Ярдәм мәчете имамы Хәбир Хәзрәт Ханов бик көнүзәк тема ашау һәм табын әдәпләрен төшендерер. Хезмәт кызыл байрагы һәм Ленин орденнары кавалеры Татарстанның атказанган механизаторы Миннегали ага Сафин Теләче районында яши. Җир җимертеп эшләгән хезмәт батырының әйтер сүзләре дә бихисап. Авылым иртәсе сәхифәсендә Балтач районының Нурма авылы тарихы белән кызыксынырбыз. Ул бик бай тарихка ия җирлек. Әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсендә зикр һәм зикр сүзләренең кулланылышына тукталырбыз. Балтач якларына кайтып келик. Республикабызның бу районында татарлар, руслар, удмуртлар барлыгы 33 меңнән артык кеше яши. Әлеге төбәк 77 авылны берләштерә. Бүген без шуларның берсе Нурма авылы белән ныклабрак танышырбыз. Нурма авылының исеме шулай ук төрки татар атамасы түгел дип раслыйлар. Ул элек биредә яшәгән марилардан калган бер исем һәм хәтта авылда Ширмеш зираты дигән бер урынның булуы да нәкъ менә шул фикерне куәтле сымак. Балтач районына караган Нурма авылының үткәне бик бай һәм гыйбрәтле. Ул моннан 700-730 еллар элек барлыкка килгән дигән фараз бар. Борынгы бабалар авылны марилар нигезләгән дип сөйләп калдырганнар. Нурманың исеме дә Кыр елгасы дигән Мари атамасыннан алынган дип әйтелә. Чөнки Нур Кыр дигәнне Ма елга дип Мари теленнән тәрҗемә ителгән. Һәм аннан соң тагын икенче версиясе дә бар. Ул шушы Болгар дәүләте таралганнан соң Нурмабаш авылына Болгар җирләреннән болгарлар килеп урнашканнар. Һәм шушылар арасында Нурма исемле бер алпавыт аерылып чыгып, шушы Нурма җирлегенә килеп урнашкан һәм Нурма авылын тәшкил иткән дигән фаразлар да бар. Бүгенге көндә дә менә иң беренче авылда марилар урнашканлык белән Ширмеш зираты дигән урын билгеле. Аның бүген дә урыны билгеле. Һәм шушы Ширмеш зиратыннан аз гына түбәндәрәк бүгенге көндә каенлык булган ансына инде болгарлар күмелгәне билгеле. Нурма авылы тау итәгенә урнашкан. Авыл уртасыннан елга ага. Җәй көне ул бала чаганың су кыену, балык тоту, ял итү урыны. Авылның табигате бик бай һәм матур, ләкин кышкы төксе көн генә безгә моны күрергә мөмкинлек бирми. Авылыбыз ике өлешкә бүленгән. Нурма авылы Нурма өлеше һәм Төшнәр өлеше дип. Төшнәр өлеше икенче төрле байлар авылы дип тә йөртелгән. Чөнки байлар Ишмуратов фамилияле һәм Үтәмишев фамилияле байлар шушы Нурма авылында бәс фабрикалары тотканнар, ат заводлары тотканнар. Менә безнең өчен булар да зур горурлык булып торалар. Бу матур традиция бүген дә дәвам итә. Эшмәкәрләр, иганәчләр авылга матди ярдәм күрсәтеп торалар. Әйтик, Нурма авылы мәдәният йорты каршында бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган яңа мемориал барлыкка килә. Аны эшләүдә Карыйлы авылында туып үскән Ильясов Рәшит Мәгъсүм улының һәм Миңнебаева Гөлсем Әткәм кызының ярдәме зур була. Анда язылган башта Нурма авылында сугыш кырына киткәннәрнең исемлекләре, аннан соң сугыш кырыннан исән-сау кайтып, авылда яшәп вафат булганнарның да исемлекләре һәм Карили авылыннан да шулай ук. Бу бик күп хезмәт, бик күп тырышлык таләп итте, чөнки моңарчы аларның тулы исемлеге, дөрес исемлеге әле юк иде. Менә хәзер без чын күңелдән
ихлас күңелдән әйтә алабыз, 100% дәрәҗәсендә без сугыш ветераннарыбызны, яу кырында калганнарыбызны тулы исемлеген, дөрес исемлеген барладык дип әйтәсем килә. Нурма җирлеге бүген 6 авылны берләштерә, ләкин аларда сугыш дәһшәтен кичкән бер генә исән ветеранда калмаган. Нурма авылыннан Бөек Ватан сугышына киткән 337 кеше арасында 4 хатын-кыз да була. Бүген аларның шәхси әйберләре авыл мәдәният йортында саклана. Авылның нибары 89 кешесе генә үз туган йортларына кире әйләнеп кайта. Авыл халкы бүген аларның каберләрен карап тора, туганнары белән һәр чак элемтәдә. Үзләренең хөрмәтен күрсәтеп яшиләр. 2002 елдан авыл китапханәсендә яшьтәшләр клубы эшли. Анда Нурма авылының өлкән апалары мөнәҗәтләр өйрәнәләр, кул эшләрен башкаралар, төрле әңгәмәләр үткәрәләр һәм мәдәният йорты тормышында актив катнашалар. Грант ярдәмендә Татарстан буенча 8 генә китапханәгә кайткан иң зур бүләккә ия булдык. 700 китап безгә бүләккә кайтты. Бүгенге көндә инде аны безнең номерлар белән печатләр сугып безгә кайтаралар һәм инде инвентарга алабыз. Бу безнең өчен зур бәхет һәм инде үзебезнең җирлектәге иганәчеләребез дә безгә китаплар алуга бик ярдәм итәләр. Әйе, элек-электән Нурмада укымышлы халык яшәгән, мәчет карамагында мәдрәсәсе эшләгән. Шундый бай тарихка ия авыл халкы бердәмләшеп тагын бер зур эшкә, авыл тарихын чагылдырган китап язуга тотынган. Biz иң беренче эшне башладык. Һәр бер хуҗалыкка, һәр бер урамга беркетелгән агитаторлар тарафыннан һәр бер өйгә кереп, бу өйдә авылның тарихына кагылышлы нинди материаллар бар, фотолар бармы, газетлар калганмы, сугыштан килгән хатлар бармы, алар турында аксакаллардан берсеннән буыннан буынга сөйләнеп калган игътибарга лаеклы истәлекләр бармы, авылыбыз тарихы белән бәйле булган бик күп материалларны тупладык инде. Хәзер шушыларны системага салып, яңадан да тулыландырып, әле көн сайын безгә авыл халкы шушы турыда хәбәр итеп тора. Без моңа бик шат, чөнки ул китап авыл тарихы бөтен авыл халкының уртак иҗади эше дип саныйм мин. Истәлекләрне саклап, һәркем үзенең үткәненә, әби-бабайларына хәер-дугада булырга тиеш дип саный нормалылар. Бу җаваплы һәм изге эштә без аларга уңышлар телибез. Кеше ашар өчен яшәми, яшәр өчен ашый дигәннәр борынгы греклар. Бик хак фикер, бик дөрес, шулай. Ләкин менә азыкка, ашауга, гастрономиягә, хәйрислыктан ничек котылырга? Бу минем уйлавымча замананың бер афәте кебек. Манзара тапшыруының этикет сәхифәсе табын янында үз-үзеңне тоту кагыйдәләре хакында еш сөйләде. Ә менә динебездә ашау әдәбенә кагылышлы нинди киңәшләр бар икән? Җомга вәгазендә бүген нәкъ менә шушы мәсьәләне кузгатырбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmetli Müslüman ve Müslüme kardeşlerim. Evvelden Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ayta, rizq aşarga niyetlediniz iken kullarınızı yuvağız dey, kullarınız şista bulsun dey. İkinciden hürmetli tuğanlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ayta bizge bütün rizqni, işimlikni qabr aldından, işir aldından siz dey duasını aytib başlağız dey. Çünkü sizin tənigizge kirgen her bir madde Allah ismi bilen kirge tiyiş. Indi kıskası Bismillah duası köp degende cemaat bik matur bir dua var. Ул да булсын инде Аллаһумма барик лана фима разактана ва қина газабаннар. Ягъни Раббим Аллаһ шушы ашаган ризыктан безгә бәрәкәтләрен генә бир. Начар булган матдәләрдән безне ярак кыл һәм шушы ризык белән тукланып, көчле, изге тормышны алып барырга насип әйлә дигән дуа булып тора. Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассалам шулай ук әйтә: Кул мимма ялик, ey Müslüman kişisi dey, qırıyında bulgan rizqni aşa dey. Üstel артыннан suzulup, әллә кайда bulgan rizqlarga, sen bir qaşandağın indi kişilərə məşəqqət çıxarıb, alarını jafalab, qullarını suzma dey. Nigə? Çünki bu zor ədəbsizlik. Peyğəmbərimiz aleyhissalatu vesselam özünün rizqin aşıy başlaganda hər vaqtda dağın su bilen başlaytırgan bulgan, jimiş aşab başlaytırgan bulgan. Həm indi din galimləri anlatalar mını nəsə deyib, yəni kişi özünün rizqin başlaganda jеңелдән башларга тиеш. Чөнки авыр белән башласа,
кешенең инде көн дәврендә төрле ширләре, авырлыклары, ашказаны белән ниндидер мәшәкатьләре килеп чыгарга мөмкин. Шуңа без сезнең белән җәмәгать башлаганда инде үзебезнең ризыкны җиңелчә башлыйк. Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассалам әйтә, кул бияминик ди ашаганда үзеңнең уң кулың белән ашады. Бу инде җәмәгать безнең мөселман өммәтенең матур бер йоласы, гадәте булып тора. Һәр вакытта да бөтен изге эшне без уң кул белән эшлибез. Ризыкны ашыйбыз уң кул белән, садаканы бирәбез уң кул белән, сәламын бирәбез уң кул белән, бер-беребезгә нидер изгелек эшләгәндә уң кул белән шушы эшне башкарырга ашыгабыз. Һәм шуңа дагы ризык тагын безнең тәнебезгә кергәндә һәр вакытта да уң кул белән кергә тиеш. Чөнки уң кул ул безнең бәрәкәт китерә торган матур бер чара булып тора динебездә. Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассалам безгә әйтә, күп ашау ул ди исраф кылу ди. Шуңа дагы безгә ул үзенең махсус инде киңәшен бирә. Үзегезнең ашказаныгызны 3кә бүлегез ди. Берсе булсын ди каты ризыкка ди, икенчесе булсын ди эчемлекләргә ди, һәм өченче өлешен үзегезнең ашказаныгызда һава өчен калдырыгыз. Ягъни инде җәмәгать бер кайчан дагы тамакны нык иттереп, туйдырып ашарга түгел, ә инде мөселман кешеләр әйтмешли, хушланып ашарга кирәк. Чөнки туйдыра җәмәгать тамагын хайваннар гына, ә без ул ризыкны хушланып ашыйбыз. Бер кайчан дагы җәмәгать үзебезнең ашказаныбызны тутырып, ой мин тора алмыйм, мин инде авыррак булды, ширлим, әйдәгез әле бер дару кабыйм тегеләй юк. Мөхәммәд галейһиссалату вассалам әйтә, үземнең өммәтем өчен иң курыккан әйберләрнең берсе ди, ул ди күп ашау ди. Мин ди куркам киләчәктә мөселманнар күп ашап, таза, зур булып бетерләр ди. Шуңа дагы безгә, мөселман кешеләренә үзебезнең ризыгыбызны карга кирәк. Аның микдарын күп ашыйбызмы, аз ашыйбызмы, ризыгыбызның сыйфатын яхшы ризыкмы яки зарарлы ризыкмы, шуңа дагы җәмәгать безнең үстебездә зур вазифа. Шушы ризык безгә җәмәгать файда китерү генә түгел, ул безнең өчен сау-сәламәтлек китерә торган ризык та булырга тиеш. Шуңа дагы хөрмәтле туганнар, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә ашаган ризыкларыбызга бәрәкәтләрен бирсен. Чөнки шушы бәрәкәтле ризыклар аша без сезнең белән зур җиңүләргә ирешәчәкбез. Зур инде бәрәкәтле эшләрне булдыра алырбыз. Һәм инде шушы ризыкларны тәмамлап бетергәч, шулай ук дуга белән тәмамларга кирәк. Әлхәмдүлиллаһилләзі әтгамана ва сақана ва җаалана минал муслимин. Ягъни Раббым Аллаһ, син безне ашаттың, син безне эшердең, син безне мөселманнардан кылдың, һәм Рабби Аллаһ сиңа барлык шушы биргән нигъмәтләреңә шөкр рәхмәтемне белдерәм дип ризыкны тәмамларга кирәктер. Бу безнең үстебездә шулай ук зур юла булып тора. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безне хәерле изге эштә генә тормышыбызны уздырырга насыйп кылса иде. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Халык сынамышлары буенча 1 февральдә көн аяз булса, яз иртә килер. Буран туласа, ай буе кар явар. Бик суык икән, җәй иссе килер дигәннәр. Буларны иртәгә сынап карый алабыз, ә менә бүген 31 январьда һава торышын дирәк булыр икән. Әлегә кадәр килгән көннәр бик тә күркәм, бик тә матур иде. Үзенә күрә таза һава сулыйсын, кышкы атмосфера, кар да ява, барысы да рәхәт. Аяк асты җепшек булмау ай рушча сөендерә инде. Исәнмесез, барыгызга да хәерле иртәләр. Яндекс погода мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы кайда сүрән көн, кар 3 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада кар явачак 1 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида урыны белән кар 2 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта болытлы көн, явым-төшемнәр 1 градус салкын. Көньяк көнбатышта Болгар, Буа, Чүпрәледә кар көтелә, температура 0 градус тирәсе. Чистая Нурлат, Мамадыш, Ширмешан халкына синоптиклар кар вәгъдә итә, 1 градуска кадәр салкын була. Ял көннәрендә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Башкалабыз Казанда кар явачак, көндез 0 градус тирәсе, җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 94%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз.
Қонақхана бізге рахим етігіз жұмға күні Хайыр күні сәхифәсінің даими қонағы, Татарстан Республикасы Діния Нәзіретінің Хайрия проектлар координаторы Алсу Жаббарова. Ассаламу алейкум, Алсу. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хайырлы көннәр. Алсу, сезнең белән бу яңа 2020 елда әле узган ел нәтиҗәләре хакында сөйләшкән юк. Инде алар билгеледер. Таныштырып үтсәгез иде безне дә. Фондның иң мөһим башлангычларыннан берсе авыру балаларны дәвалауга матди ярдәм күрсәтү буенча махсус программа. Әлеге программа 2016 елдан эшләп килә. 2019 елда фондыбыз мәрхәмәтле кешеләр ярдәме белән 53 авыру кешегә ярдәм итте. Үзенчәлекле балалар һәм аларның әниләре өчен 500 дәрес үткәрелде. Бу проект Россия президентының гранты ярдәме белән тормышка ашырыла. 2019 елда 110 балага мәктәп кирәк ярагы бүләк ителде. Шулай ук мохтаҗларга 52 тонна гашир таратылды. 5000-гә якын кешегә кайнар ризык өләшенде, 2000 кешегә бушлай кием бирелде. Әлхәмдүлилlah, зур эш башкардык. Шөкер Худайга кабул булсын. Һәм әлбәттә инде без һәрбер атнада берәр балага ярдәм җыябыз. Бүген безнең героебыз кем? Бүген мин сезне Камилә белән таныштырып китәм. Камиләгә 8 яшь. Камилә Казаннан. Быел ул 1-нче сыйныфта укый башлады. Бала вакытыннан алда 36-нчы атнасында туа. Апкар шкаласы буенча 3-6 балл ала. Табиблар балага авыр диагноз куялар, ДЦП, һәм бала бер кайчанда йөри алмаячак дип фаразлыйлар. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән Камилә 3 яшендә үзенең беренче адымнарын ясый, 4 яшендә йөри башлый. Кызганычка каршы, әлегә Камилә начар сөйләшә. Бала бигрәк тә рәсем ясарга ярата. Быел ул театр һәм хор түгәрәкләренә йөри башлады. Зәкят Хәрия фонды Камиләгә 60 000 сум акча җыя. Дәвалану өчен. Демәк, без инде шушы балага ярдәм итәр өчен нинди номерга, нинди сүзләр белән SMS хәбәр җибәрә алабыз? Камиләгә ярдәм итәр өчен зәкят сүзен язып, буш ара калдырып һәм күчереләсе сумманы күрсәтеп 7715 кыска номерына SMS җибәрергә була. Безнең реквизитлар безнең сайтыбызда күрсәтелгән www.zakat.rt.ru. Белешмә өчен телефон 225 33 22. Казан шәһәрендә 80ләп җирдә Зәкят Хәрия фондының махсус тартмалары да бар. Аларга садака салып, авыру балаларга ярдәм итәргә була. Үз өлешен керткән һәр кешенең садакаларын Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Тамчылап күл җыела диләр, менә 600 кеше 100 сум җибәрсәк тә Камиләгә инде тиешле сума җыела дигән сүз. Алсу, менә яңа елның инде бер ае үтеп тә китте. Мөрәҗәгать итүчеләр менә шулай ярдәм сорап килүчеләр байтакмы һәм кайсы якларда? Төрлечә була инде. Кемдер авырый, кемдер өлкән кешеләр ялгыз калган, төрлечә ситуациялар була. Менә бу көннәрдә Зәкят фонды ниләр белән мәшгуль, нинди яңалыкларыбыз бар, әле алар хакында да сөйләшмәдек. Киләсе атнада безнең Хәрия фондыбыз хиҗаб көне оештыра. Хәзер инде без бу чарага төрле хатын-кызлар киемен җыябыз. Бу әлеге чара ничегрәк үтәчәк? Бу инде зур бәйрәм, бөтен дөньяда бәйрәм ителә хәзер хиҗаб көне. Бездә ничегрәк үтәчәк? Фондыбызның карамагында булган хатын-кызларны без иншалла җыябыз, чәй эчеп, вәгазь сөйләп, шулай итеп үткәрергә телибез. Күркәм бер очрашу булачак. Иншалла. Амин, рәхмәт бик. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Татарстан Республикасы мөселманнары Діния Нәзаретінің Хайрия проектлар координаторы Алсу Жаббарова булды.
Теләши районының Баландыш авылында гомер итүче Миннегали ага Сафинны туган төбәгенең легендасы дияргә дә мөмкиндер. Ул Татарстанның атказанган механизаторы, кырда да, көрәш мәйданында да һәр вакыт батырларның батыры булган. Хәзер инде аның үзе хөрмәтенә авылда көрәш бәйгесе үткәрелә. Чирәм җирләре тургызуда да катнашкан Миннегали абый. Аның турында хәтта уңганлыгын тасвирлап «Комбайн җыры» дигән китапта иҗат ителгән. Бу китаптың авторы язучы Рашат Низами. Минем тарихны сөйли башласаң, сүз дә җитми, көн дә җитми. 85 яшен тутырган хезмәт кызыл байрагы һәм Ленин ордены кавалеры Миннегали Сафин түкми-чәчми вакыйгаларга бай тормышын бәян итәргә әзер. Тыңлаучы гына булсын. Теләши районының Баландыш авылында гомер итүче данлыклы механизатор Сафинны төшерергә кайткач, көнен, елын хәтерләп, язмышына язылган хатирәләрне барлады ул. 15 яшым тулганчы үз көнемне үзем күрә башладым. Кешеләрдән кызыксынып, ремесленное училище киемнәрен Казандагы 7-нче ремесленное Тукай урамы, 7-нче ремесленное училище. Лан шунда иптәш кайтадыр. Менә шул кызыксындырды да ремесленное училищега дип абыйсы белән генә торган шыр ятим Кашапов Госман дигән кеше белән чыгып качтык Баландыштан. Теләшедән Казанга юл тота алар. Әмма зур максат куйган малайларга калада бәхет елмаймый. Һәм алар Күкмарага кайта. Биредә киез итек фабрикасында эшли башлыйлар. Тик бу әле алы юлның башы гына була. Горький өлкәсе Ардатовский район, город Ардатовка механизаторлар курсына укырга барырга насип булды. Механизаторлар курсын Горький өлкәсендә бер нәрсә белмәгән русчан белән русчалатып 1 еллык курсны бетергән насип булды. Аннан соң китәргә насип булды, мобилизовать иттем Силина, поднятие силинных и залежных земельгә. Казахстанга. Казахстан якларына барып элеккәч тә тырыш татар егетен җибәрәселәре килми. Йортта, тракторда, машинада вәгъдә итәләр аңа. Бик авыр хезмәтләр куйдым, 4 ел насип булды. Шунда эшләргә. Мине кайтармыйлар иде. Казахстаннан. Нәрсәләр генә обещать итмәделәр. Гумар абыемның монда шыйдырган Гумар абыем миннән өлкән абый. 4 кенә яшькә өлкән. Шуның хаты мине туган туфрагыма кайтыра насип кылды. Саны китсәң орден медаль, рәхмәт хатларының иге-чиге юк Миннегали абыйда. Тик намуслы механизатор бу бүләкләр өчен генә эшләми. Казахстанда ук медаль бердиләр. Аны мен bir казак яратып алган теге медальне, алган казакны да үзе дитәйне казак, олы яшьтәге казак. Ал медальне миңа кирәк түгел медаль дидем дә Казахстаннан медальсыз кайтып киттем. Казахстаннан поднятие сильных залежных земель дигән медаль 50 ел узгач миңа Казахстан поднятие сильных залежных земель медале килде. Бүген районда якын тирә җирләрдә Миннегали Сафинны белмәгән кеше юктыр. Аның хөрмәтенә инде менә ничәнче ел авылда көрәш бәйгесе дә үткәрелеп килә икән. Баксаң, илне гизеп йөргән арада данлыклы механизатор бил алышырга да өлгергән. Яшьлектә көрәшкән елларымны әти күреп алганда, әти көрәшне яратмыйдыр, әти инде Мөхәммәд Багысым дигән кеше. Шул күреп алганда, минем көрәшкән инде яшь вакытымда. Ай, улым ташла син ул гадәтне, аңар последнияңны бирәсең татарча көрәшкә диде. Мин аннан сонда ташламадым аны. Синең актысы белән көрәшәсең дигән сүз инде. Менә шуңа күрә көрәшне ташладым мин үзем. Үзе әйтмешли 15 яшендә авылдан чыгып качса да, кире әйләнеп кайтып, эшендә яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп, бүген матур, бәхетле картлык кичерә Миннегали Сафин. Туган телебездә, татар телендә сөйләшү генә түгел, уйлану, эзләнү, фәлсәфә кора белү, фәнне үстерүдә мөһим дип саный гыйлем дип аталган яңа проект авторлары. Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты шул максатны күздә тотып кызыклы фәнни лекториялар оештыра.
Яшьләребезнең активлашуы бик тә сөендерә, бигрәк тә менә телебезнең кулланылыш өлкәсен киңәйтү. Бу инде тагын да шатлыклы хисләр өсти. Шундый очрашуларның берсе энергетика өлкәсенә кагылышлы иде. Гыйлем татар телендә фән, белем һәм мәгърифәт тарата торган проект. Ул актуаль һәм хакыйкый фәнне популярлаштыра, төрле фән өлкәләренә караган белемне татар телендә яктырта, белем бирү сыйфатын күтәрү өчен тиешле шартлар тудыра. Проектны Гыйлем берләшмәсе һәм Казан федераль университетының Лев Толстой исемендәге филология һәм мәдәният ара багланышлар институты алып бара. Гыйлем проектында инде мин 2016 елдан бирле катнашам. Һәм әлеге хәлбуки проекты да инде ул Гыйлем проектының шулай бер подпроекты инде булып тора. Һәм ул 2016 елда башланып китте. Филология институтында Казан федераль университетының атнасына 2 тапкыр менә хәзер 2019 елдан бирле инде без әлеге бинада уздырабыз. Татар китабы йортында уздырабыз. Хәлбуки лекцияләрен безгә бирегә лекцияләр сөйләргә төрле студентлар килә, аспирантлар, шулай ук Казан федераль университетында укыта торган галимнәр дә шулай килә. Хәлбуки әлеге проектның яңа тармагы. Татар телендә фәнни лекториялар уздыра. Ярым фәнни идеялар, ялган теориялар чәчәк аткан заманда чын барлыкка туры килә торган мәгълүматның кадере арта. Шуңа күрә һәр лекторий абруйлы чыганакларга нигезләнеп оештырыла. Без тыңлап кайткан лекцияның исеме дә җитди яңгырый. Энергия, аның төрләре, чыганаклары, әверелешләре. Гыйлем проекты ул татар телендә фәнни популяр контент булдыруга юнәлгән проект. Без үзебезнең проект кысаларында үзебез татар телендә мәкаләләр язабыз, чит телләрдән татар теленә тәрҗемә итәбез. Шул исәптә менә бүгенге кебек хәлбуки лекториялар уздырабыз, бирегә төрле галимнәрне яисә чыгыш ясарга теләгән студент егет һәм кызларны чакырабыз. Киләчәккә планнарыбыз әлбәттә шушы эшне дәвам итү, татар телендә белемне баету һәм татар теленең кулланышы даирәсен киңәйтү. Әлеге чара кызыксынган кешеләрне, студентларны, аспирантларны, гомумән әйткәндә, җитди темаларга татарча сөйләшергә теләк белдерүчеләрне берләштерә. Без медицина һәм биология институтында укыйбыз, ләкин физика белән кызыксынабыз, шуңа күрә без күргәндә килергә теләдек. 2 көннән безнең радиобиология имтиханны бирәчәкбез, шуңа күрә бу лекция безгә бик файдалы һәм кызык. Туган телдә сөйләшү бер нәрсә, әмма татар телендә уйлана, фәлсәфә кора белү безне яңа эзләнүләргә үтәрә. Эзләнүләр үз чиратында фәнгә юл ача. Фәнне саф татарча аңлый белү дә җиңел түгел. Татар зыялыларын яңа сыйфат баскычына күтәрү Гыйлем проектының төп максаты. Проект тарафыннан әзерләнгән лекториялар татар милләтенә файда китерер дип ышанып калабыз. Кунакханәбезгә рәхим итегез. Студияда Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең социаль үсеш бүлеге җитәкчесе Айгөл Биктимирова. Хәерле көн, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Инде безнең беренче адымнар мәктәбе турында сүз бара. Бу ничәнче мәртәбә үткәрелә бу ел? Һәм гомумән әлеге проект кемнәр өчен нинди максатларны күздәтә, ничегрәк үтә? Бу хакта әле ишетмәгән тамашачыларыбыз бардыр. Тәфсилләп аңлатсагыз иде. Инде сезнең тапшыруларда бу проект турында бер килеп сөйләгән идек. Бу безнең диния нәзарәтенең социаль проектлар арасында иң яратып кабул ителгән проект дип әйтер идем мин халык тарафыннан. Чөнки әлеге проект яшьләрне дә, урта буынны да, аннан соң өлкән буынны да бергә җыйды. Балаларны да алып килик дип сорыйлар, ләкин инде без балаларны махсус алмыйбыз. Үзегез башта өйрәнегез, аннары кайткач балаларны өйрәтерсез дип. Без аны шундый җиңел генә уйлап башлап җибәрдек, чөнки проектларыбыз күп һәм анда килгәч инде безгә сер итеп кенә менә без мәчеткә керергә куркабыз, яулык ябарга куркабыз, намазны ничек итеп башларга куркабыз дип фикерләр әйттеләр дә, без шундый бер чара уйлап таптык. Әйдәгез, кыска вакыт эчендә генә намазга өйрәтәбез дип. Чөнки бүгенге көндә республикабызда, Казан шәһәрендә мәчетләребез шактый, һәрберсендә мәчет каршындагы курслар бар бит инде. Анда 4 ел укыйлар, ә бу 4 ел кешене әзрәк куркыта. Халык белән намаз хакында кирәк икәнен белә. Һәм инде безнең проект турында ишеткәч, карагыз әле менә сезгә килеп тиз генә өйрәним әле, яисә намаз укый белә торган халык инде безнең менә дөрес укыйм микән, үзлегемдән генә өйрәнгән идем, дөресләрсез микән, безне кабул итәрсез микән дип шулай торып җыелып беренче проектка 40 кеше кабул иткән идек. Менә 4нчесендә безнең 100дән артык кеше чыкты.
менә инде 15 февральдән башлап ала бирса җыенабыз 5 төркемне җыярга. Инде без хәзер шушы эш белән шөгыльләнәбез, халыктан шалтыратулар кабул итәбез, нәзарәткә киләләр, интернетта язылалар, үзебезгә эш телефоннарына шалтыраталар. Яшь чикләүләре юк. Иратларны хатын-кызларына бүлеп укытабыз. Бары тик менә бу кем ул мөселман, ислам дине нәрсә ул, нәрсә соң ул гакыйда, менә шундый дәресләр генә безнең уртак булачак, зур залга җыябыз инде без аларны. Һәм тагын бер мөһим аспект, һәр вакыт еш бирә торган сорауларның берсе ике телдә дәресләрне уздыру. Рус телендә кирәк икән аңлатырга, рус телендә аңлатабыз, татар телендә кирәк икән татар телендә аңлатабыз. Хәтта практик өлеше дә бар. Менә без мәчет каршындагы курсларны күз алдына китерсәк, анда инде килделәр, утырдылар, дәресне алдылар һәм кайтып киттеләр. Һәм монда инде махсус тәһарәт булсынмы, намаз булсынмы, һәрбер элементын күрсәтеп, аңлаганчыга кадәр сорауларына җавап биреп оештырабыз инде бу проектта. Кайда үтәчәк дәресләр? Бу безнең Диния нәзарәте бинасы, Тукай урамы 38 һәм аның янындагы Галиев мәчете, Тукай урамы 40-нчы йорт була инде. Менә шушы ике бина, шушы ике бинада инде без халыкны сыйдыра алабыз, Аллага шөкер. Әле әйтәмибез күпме кеше җыелганын, бүгенге көнгә менә 70 кеше безнең инде теркәлү узды, теләк белдерделәр. Һәм менә һәр вакыт сорау бирәләр, аннарысын кемнәр укытасың безне анда? Без аңларбызмы соң аларны дип, бик гади телдә яшьләребез, үзебезнең актив яшьләребез киләләр, өйрәтәләр, аңлаталар, чөнки без нигезне генә бирәбез. Без шәригатьнең вак мәсьәләләренә тирән кермибез. Шуңа күрә инде яшьләребез, теге шанычлы кешеләребез берничә проектны инде уздырдылар, бергәләшеп алар белән бергә эшләдек. Менә шундый сорауларга җавап бирү, өйрәтү, асылына төшенүгә кайтып кала инде бу дәресләр. Һәм бик сөенечлесе бер потокка килде икән, гаиләнең бер әгъзасы, кызы булсынмы, улы булсынмы, ягъни балалар булсынмы, әти-әниләре булсынмы, икенче потокка шуның дәвамчылары килә. Менә шуңа бәйле тагын бер сорау бирәсем килә. Бу инде әйттегез, халык тарафыннан кызыксынып кабул ителде дип. Димәк, ул әле Казан, Татарстан эчендә генә дә калмастыр шикелле. Ничектер башка төбәкләр кызыксына. Ул инде чыкты. Менә бу проектны без әзер, bütün материаллар бар бит инде моның. Намаз турында аерым Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның тормышы, алар аңларлык дәрәҗәдә инде гади итеп язылган, алар барсы да бар электрон вариантта. Хәтта без проект презентацияларына кадәр тәкъдим итәбез bütün пакеты белән әлеге документларны. Иншалла алды. Иншалла да үзе әлеге дәресләр Түбән Кама алды. Түбән Кама хәзер менә уздыра шундый дәресләрне. Һәм менә бүгенге көндә без сөйләшүләр алып барабыз Екатеринбург шәһәре белән, Урал инде бит менә аларга да әзер пакетны документларны биреп, алар инде үзендә оештыручыларны туплап уздырырга җыеналар. Үз укытучылары белән? Әйе, үз укытучылары белән, чөнки шәригатьнең нигезе бар бит инде. Без инде бары тик тәртипкә салынган дәресләрне тәкъдим итәбез, алар анда үзләренчә үзгәрешләр дә алалар. Шуннан да бу бик кирәкле проект дип саныйм. Мәсәлән, кешеләрнең күбесеннән индидер бер этәргеч җитеп бетми. Мәсәлән, шул Корбан гаетендә, я Ураза гаетендә дә кешеләр мәчеткә киләләр, ләкин эшкә кергәндә ничектер тартынып торалар, нәрсәләр тутып тора аларны. Менә сез мәдрәсәләрдә 4 ел уку бераз гына куркыта, шуңа күрә икеләнеп торалар дигән дигез, ә сездә менә шушы беренче адымнарны күп вакыт эчендә үтәләр. Безнең ул 7 атна дәвамында уза, һәр атнаның шимбәсендә. 8-дән беренче дәрестә 8-гә җыелабыз инде өйлә намазына кадәр. Әгәр дә калай икән индидер сораулар, ягъни теманы без аңлатып җиткерә алмыйбыз икән, без инде аларны өйлә намазыннан соң да кабул итәбез. Ул 7-нче дәресе аның инде безнең Коръән ашы кебек уза, без аларга үзебезчә сертификатлар әзерләп тапшырабыз. Әлбәттә, ул дәүләт тарафыннан расланган документ түгел, аның бернинди дә көче юк. Әмма безнең бар шундый әти-әниләр, менә балама алып кайтып күрсәтермен, оныгыма алып кайтып күрсәтермен дип әйткән. Нинди генә кәгазь булса да бар бер истәлек. Әйе, аңа инде мөхөр сугылган, Камил хәзрәт Сәмигуллин кул куя инде ул сертификатларга, бик күп бүләкләр без аларга бирәбез. Шулай алар фикерләре белән уртаклашып, елашып, кочаклашып, 7 атна эчендә күрәсең дуслашып бетәләр. Һәм әле тагын бер мөһим ягы бар икән. Аннан соң без инде хәзер бит интернет заманында яшибез, бөтенесе алар WhatsApp'та. Бүгенге көндә әбиләрдә дә, бабайларда да бар ул әйбит. Шунда җыябыз да без аларны, һәм шушы төркемдә, WhatsApp төркемендә һәр вакыт аларның сорауларына җавап бирәбез. Ягъни
Кайтып киттеләр, проект тәмам, һәм без алар турында оныттык түгел. Алар хәтта менә бүтән булган сорауларын, "Ей кызым, улым, зинһар җавап бирегез, менә моны аңламаганмын икән" дип шулай итеп сорау бирергә мөмкинлекләре бар. Бу бик яхшы. Шушы беренче адымнарны узганнан соң, әгәр кеше үзенең дини гыйлемен ныгытырга теләй икән, вакыты, җае бар икән, алар инде кая бара ала? Ансында әйтәбез, кайберләре инде турыдан-туры мәдрәсә белән дә кызыксына башлый. Без инде әйтәбез, менә бу безнең башлангыч баскычларыбызның иң аскысы. Сез инде икенче этапта мәчетләр каршындагы курсларга бара аласыз, анда тирәнәйтә аласыз дип. Мәдрәсәгә керүчеләр бик аз безнең, әмма берничә кеше бар һәрбер потоктан. Күбесенчә яшьләр кызыксына, инде менә күрәсең барбер кешедә фитри иман бар бит инде. Алар инде беренче исламның нигезләрен алдылар да, аннары Коръән белән кызыксына башлыйлар. Менә һәрбер потокта бар шундый кешеләр, безгә Коръән укырга өйрәтегез әле, менә минем Коръәнне дә хәзер өйрәнәсем килә дигән. Шуңа күрә без Галиев мәчетендә хәтта Коръән курслары да ачып җибәрдек, әлегә хатын-кызлар өчен. Әмма инде алга таба Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, кешеләребезне туплап ир-атлар өчен дә оештырырбыз дип торабыз. Күбесенчә Коръән белән кызыксыналар. Игелекле эшләр башлап җибәргәнсез. Ярдәм итүчеләр күбрәк булсын. Ел вакыйгасы дип әйтә. Бу безнең нәзарәт өчен ел вакыйгасы булды чыннан да. Без үзебез дә шатланабыз. Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Кешедән яхшы фикерләр дә ишетәбез. Шундый күңелле проект булып чыкты шул. Әҗерләр насыйп булсын, рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәтенең социаль үсеш бүлеге җитәкчесе Айгөл Биктимерова булды. Кунагыбыз белән саубуллашабыз, манзара дәвам итә. Моннан 2 ел элек без Яшелүзән районында Әминә Пагыйлманова белән очрашкан идек. Ул вакытта аңа 102 яшь иде. Ничек килдегез сез безгә, батмаенча диңгездә? Әлхам укып, теләк теләп, дуга кылам мин сезгә дип шигырьләр, такмаклар әйтеп каршы алган иде ул безне. 90-95 яшьлек юбилейларны каршылауда бик сирәкләргә бирелә торган бәхет. Ә инде бер гасырны тутырып 101, 102 һәм аннан соңгы туган көннәрен билгеләп үтүчеләрне һәр районда бармак белән генә санарлык. Яшелүзәннән Әминә Пагыйлманова да нәкъ шундыйларның берсе. Яшелүзәндә Әминә исемле 102 яшьлек карчык яши. Аның белән очрашуга барганда мәхәббәт хакында сөйләшербез дип һич тә уйламаган идем. Әмма бу тема үзеннән-үзе барлыкка килде. Әминә әби чын-чынлап ихластан ярата белә. Үз тормышын бердән-бер кызы Мәдинәгә багышлый. 70 елдан артык ирен Абдулланы сөя, аны сагынып яши. Кызганыч аларга бергә озын-озак гомер кичергә насыйп булмый. Әминә Гыйльманова тумышы белән Яшелүзән районы Олы Шырдан авылыннан. Гаиләдә 11 бала үстек. Мин 10-нчысы идем. Бар эшне дә эшли белдек. Ата-анам тырышлыкка өйрәтте. Үсеп буйга җиткәч авылыбызның чүпрәкче егете Абдуллага гашык булдым. 5 ел йөрештек ди ул. Безнең әтинең әнисе мәрхүм әби, ул безнең гаиләне ни өчендер яратмаган. Шуңар күрә ул каршы булган инде өйләнешүләренә, әти аны барбер шул күтәреп төшеп киткән, өйгә алып төшкән инде менә, шулай яши башлаганнар инде. Шулай да әби гел аны гел кыерсытып торган, әни авылга берничә кайтып торган, берничә тапкыр, әти югында шул әби бик кыерсыткач, әти тагын кайтып алган, соңгы тапкырлары бармаган инде. Вот шулай аерылышканнар.
Әминә Гыйльманованың ата-анасы бик иртә үлеп китә. Шуңа да аерылган хатынга иң элек туганнары терәк була. Соңыннан Әминә ханым эшкә урнаша. Баласын киендерү, ашату өчен бик авыр хезмәттән дә баш тартмый. Мисал өчен Казанда ул 4 елга якын тимер юлда вагоннар бушатты. Яшел Үзәндә сәламәтлеккә зыянлы химик матдәләр белән бәйле заводта эшли. Авыр булса да кулын сорап килүчеләрне кирегә бора. Ир Абдулланы сагынып, аңа тугры булып яши. Авылда мин кичкенә чакта bir jırlatkаннар миннән гел. Әни, син хәтерлисеңме авылда Seni jırlattılar. Iya, nişe jırlattılar әйтәле? Ana kele автомобиль тиягәннәр, кызгылар. Әтием нәҗатлар алып, үзләр. Вот. Шул җырны жырлатканнар миңа гел авылда. Безнең анда Шихабетдин Мәхсүме бар, Мәхсүм абый мәрхүм. Шул миненде, ул мине кызым дип җырткан, мин аны әти дип җырткан. Шул миңа жырлаткан менә бу җырны. Вот. О, все. Растаялы. Баласы башкаларга караганда үзен кимсенгән кебек тоймасын өчен Әминә Гыйльманова үзен жәлләми, көн-төне авыр эштә эшли. Ярый да туганнар янда булды. Аларның да ярдәме зур иде. Мин дә әниемнең йөзенә кызыллык китермәдем. Тырышып укыдым, югары белем алдым. Кияүгә чыккач та әнием янымда булды. Балалар карашты ди Мәдинә ханым. 5-нче елны иптәшем үлде, онкологиядан. 7-нче елны улым үлде. Бала бәгыр инде ул сеңлем. Бик авыр булды. Шул улым үлгәчтен мин, наверное, не выжила бы, урыс әйтмешли. Менә әниемнең акыллы сүзләре белән миңа ул гыйбрәтләр биреп, менә мин шулай тернәкләндем моннары шул кайгыдан. Безнең өчен ул иң кадерле зат. Менә без даже күз алдына да китерә алмыйбыз, әгәр дә китеп барса әни менә. Тагын 100 ел ук булмаса да, кайгысыз, авыртусыз бәхетле еллар кичерсен иде. Әминә әби якыннары өчен таяныч, ул аларга бик кирәк. Халык сынамчылары буенча бүген көн җилле булса, җәй яңгырлы булачак икән. Төнлә күктә йолдызлар күп булса, алга таба җылыта һәм кар ява дип юраганнар. Синоптиклар нәрсә ди? Әйдәгез аларның фаразына да колак салыйк. Исәнмесез барыгызга да хәерле иртәләр. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә баулазына кайда сүрән көн, кар 3 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршылы, Алабугада кар явачак 1 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида урыны белән кар 2 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта болытлы көн, явым-төшемнәр 1 градус салкын. Көньяк көнбатышта Болгар, Буа, Чүпрәледә кар көтелә, температура 0 градус тирәсе. Чистая Нурлат Мамады Ширмешан халкына синоптиклар кар вәгъдә итә, 1 градуска кадәр салкын була. Ял көннәрендә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Башкалабыз Казанда кар явачак, көндез 0 градус тирәсе, җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 94%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз. Екатеринбургның Төбәк тарихы музейында татарларда кунакта дигән күргәзмә ачылган. Анда мәдәниятыбыз, гырыф-гадәтләребезне чагылдыручы 100дән артык картина, милли киемнәр, көнкүреш әсбаплары һәм башка экспонатларны күрергә мөмкин. Әлеге күргәзмә 11 мартка кадәр эшләячәк. Шулай итеп, Дугалы җиһан сәхифәсенә керешәбез, милләттәшләребезнең дини тормышындагы яңалыклар. Сезнең хезмәттәшебез Ләйсән Хоснуллинага бирәбез. Рәхим итегез. Рәхмәт, Илдар, Гөлнас. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм дин кардәшләребез. Җомга көне мөбарәк булсын. Узган гасыр азагында Ульян өлкәсендә ел сайын диярлек берничә мәчет ачыла торган була. Шуңа күрә дә бүген инде аларның саны 100дән артып китә. Нәкъ менә шул чорда өлкәнең Сингелей районы Силикатный бистәсендә яшәүчеләр дә яңа мәчет өлгертеп керәләр. Шушы көннәрдә бирдәге дин кардәшләребез гыйбадәтханәнең 20 еллыгын билгеләп уздылар. Анда килгән кунаклар арасында безнең бу төбәктәге үз хәбәрчебез Рамис Сафинда бар иде.
Сингели районында бер генә дә татар авылы юк. Бүген районда яшәүче татарлар да бирегә узган гасырның 70-80 елларында Татарстанның Буа һәм Чүпрәле районнарыннан килеп төпләнүчеләр. Хәзерге көндә район мөхтәсибе вазифаларын башкаручы Рамис абый Җәләлдинов та монда 1977 елда Чүпрәленең татар тексе авылыннан килеп шофер булып эшли башлый. Аннары урманчы хезмәтен башкара. Лаеклы ялга чыккач үзе яши торган Кызыл Гүләй авылында мәчет төзү мәшәкате белән йөри башлый. Бүген ул район мөхтәсибе. Безнең әле Гүләй бездә дә ayına bir-iki cumagana öteydi. Hazır akşamga da ikindige de cumaga da yürüyüz. Halkımız artıp tura, elhamdülillah ultra kile imamның üzerinden. Eğer imam üzeri örnek kürsəteyken, imam üzeri işliyken halk taşlay kile. Бәйрәмгә килүчеләр һәр вакыттагыча буш кул белән килмәгән. Кемдер мәҗлескә дип корбан чалган, кемдер өстәлгә аш-су әзерләп килгән. Эшмәкәрләр Рамис һәм Алсу Әхмәтовлар гаиләсе исә гыйбадәтханә идәненә җәергә киләм намазлыклар китергәннәр. Sadaka berige deyip kengәштеләр. Аннар инде нишләргә. Шулай biz уртак нигә киләлмәдек. Аннар Рамис инде барганда Дамир белән кеңәшкән. Дамир әйткән, шулай. Силикат нигә анда кавыр алма киләләр. Булыша алмыйбызмы общий зыялап. Бу Рамис әйткән инде, ник общий мин үз истемә Аллам бүгенге көнгә Аллага шөкер. Эшләгәннәрем җитә, Аллаһ Тәала артык күрмәсен дип әйтте. Тәкбир әйтеп бәйрәм ашы өстәле артына утырганчы имам халыкка вәгазь сөйләде, мәчет төзелешен башлап йөрүчеләрне искә алып, алар рухына дуа кылынды. Истәлекләр белән дә уртаклаштылар. Шушы китергән садакалар хак хөрмәтендә дә үзләренә ил истендә сыйлары булсын, күркәм нурлы изләре булсын, нур истенә нур истәлсен. Әхли иман, әхли җәннәт, әхли нур. Гадәттәгечә мәҗлескә тирә күрше төбәкләрдән дә байтак кунаклар чакырылы иде. Татар кардәшләре бик матур яшиләр икән. Шуны хәтле бердәм, шуны хәтле ихлас, чын күңелдән бер-берсенә ярдәм итеп, шундый матур вәгазьләр тыңладык. Шундый матур табыннар артында, мул табыннар артында булдык. Бик каты шатландык. Шундый урыс арасында татарлар бик күп барда тату, барда шундый матур мәҗлесләр алып баралар, мәҗлес алып бар, Дамир хәзрәтнең вәгазьләре бик матур. Сингели районында нибары 1300 генә татар яшәсә дә, аларның активлыгы күпләрне сокландыра. Алар мәчет сала, ел сайын сабан той, татар мәдәнияты көннәре уздыралар, концертлар оештыралар. Биредә дини һәм дөньяви тормыш һәрчак янәшә бара. Татар Каргалысының Ак мәчете каршында кыз балалар өчен оештырылган кышкы дини алан үзенең эшен тәмамлады. Балаларга ислам нигезләрен өйрәнүнең бер төре ул кыш айларында да балалар өчен мөселман аланы оештыру. Кышкы ялларда дин гыйлемен тирәнтен үзләштерергә теләгән балалар саны арта бара. Коръән, намаз укырга, ислам нигезләренә буларның барысында мөселман лагерында өйрәтәләр. Укулар бәйге белән тәмамланды. Оренбург өлкәсенең татар саласындагы мәчетнең эшчәнлеге белән үз хәбәрчебез танышты. Кышкы алан кысаларында оештырылган. Мин укырга яратам исемле интеллектуаль уен 2нче тапкыр үткәрелә. Оештыручыларның максатлары балаларда дини китаплардан тыш әдәби әсәрләргә дә мөхәббәт тәрбияләү. Бу инде әкиятләр, танылган язучыларның билгеле классик әсәрләре. Якшәмбе мәктәбенең ирешелгән казанышларының берсе даимилек. Чишмә башыннан шул ук җитәкчеләр бәйгеләрне дә төрләндерәләр. Замана балалары һәм әниләре интернет аша да аралаша, үз сайтларында булдырганнар. Моның дәлиле дингә гаиләләр белән тартылулары. Минем ике кызым катнаша, берсе Раяна, икенчесе София. Алар әзерләнделәр бу конкурска. Вообще без бүтән шундый мероприятиеләрдә катнашабыз. Игътибар үзәгендә балалар булса да, дини белем алуга яшь тә, шартлар да, чикләр дә юк. Ак мәчеттә якшәмбе дини мәктәбе эшли башлаганына 11 ел тула. Шуңа да кызларның зурлары дини белем алуда шактый тәҗрибә туплаган. Күпчелеге намазда. 9 яшьтә бастым намазга. Асының өйдә кемнәр намаз укый? Әни, әти, минем сестренкасы, әби. Жюри әгъзалары арасында укытучылар, китапханәчеләр, тәрбиячеләр, айдаманнар иде. Кыйынрак сорау бирергә тырыштык. Кыйын сорау булганына да карамастан, алар дөрес җаваплар бирәләр.
Бәйгедә катнашучыларның берсе дә бүләксез калмады. Бүләккә әлбәттә яраткан китапларын алу өчен сертификатлар тапшырылды. Бу юлы укыган китаплары рус телендә булса, киләчәктә игътибар үзәгендә татар язучыларының әсәрләре булуы мөмкин. Түбән Каманың Җәмигъ мәчетендә намаз уку күнекмәләренә һәм ислам нигезләренә өйрәтү буенча экспресс курслар ачылды. Бу хакта Татарстан Республикасы Диния нәзарәтенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Намаз бәхет ачкычы дип исемләнгән курсларның беренче дәресендә 100дән артык кеше, 143 хатын-кыз һәм 25 ир-ат булды. Курсның махсус программасы исламда беренче адымнарны ясарга теләүче дин кардәшләребез өчен оештырылган. Укулар шимбә көннәрендә узачак һәм ул 5 дәресне үз эченә ала. Бүгенге җиткәнсе мәгълүматлары менә шулар иде. Аллаһы Тәгалә кушканнарны үтәп, тыйганнарынан тыелып яшик. Төбәкләрдән бик кызыклы яңалыклар белән таныштык. Рәхмәт, Ләйсән. Тагын бер яңалык. 4 февральдән Томск шәһәрендә экскурсоводлар, музей хезмәткәрләре, гомумән туризм өлкәсендә эшләүчеләр өчен өлкә татарларының тарихы һәм мәдәнияты белән таныштыручы түләүсез курслар башланачак. Бу аларга экскурсиялар үткәргәндә татарлар турында дөрес һәм тулы мәгълүмат бирергә ярдәм итер дип көтелә. Тагын илдә көндә нинди яңалыклар бар икән? Хәбәрләр хезмәтендә эшләүче коллегаларыбызны тыңлыйбыз. Хәерле иртә, телевизор караучы мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Манзара информацион музыкаль тапшыруын карыйсыз. Без аның икенче эш сәгатен башлап җибәрдек. Безгә кушылган һәр тамашачыга имин тыныч көн, яхшы хәбәрләр, дөрес максатлар, хәерле юллар һәм ышанычлы юлдашлар телибез. Кояш бүген Казан шәһәрендә инде әлбәттә 7 сәгать 40 минутта чыга, 16 сәгать 14 минутта байый. Көннең хәзерге гомуми озынлыгы 8 сәгать 43 минут тәшкил итә. Һиҗри ел исәбе буенча Җүмәдиел әүвәл айының 25нче көне бу айда төгәлләнеп килә. Тапшырыбызның алдагы минутларында. Җомга вәгазы сәхифәсендә Ярдәм мәчете имамы Хәбир хәзрәт Ханов бик көнүзәк тема ашау һәм табын әдәпләрен төшендерер. Авылым иртәсе сәхифәсендә Балтач районының Нурма авылы тарихы белән кызыксынырбыз. Ул бик бай тарихка ия җирлек. Әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсендә зикр һәм зикр сүзләренең кулланылышына тукталырбыз. Алдагы видео язмабыз филология фәннәре докторы, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, Кылгали исемендәге халыкара премия лауреаты этнограф Марсель Хәернас улы Бакиров хакында булыр. Ул Мөслим районында укытучы гаиләсендә туган. Әтисе репрессияләнгәндә аңа ни бары 3-4 яшь кенә була. Күп авырлыклар күреп үссә дә, укуның һәр өлкәсендә аеруча төгәл фәннәрдә уңышка ирешә, бик оста рәсем ясый торган була ул. Шулай да югары уку йортына кергәндә иң яраткан юнәлешен тел белемен сайлый. Шигъри сүзне туры сүзле устаз, чал чәчләре җирилгә, җилбәгә. Тарихлардан татар шигырен барлап, киләчәккә аны җибәрә дип яза бер төркем шәкертләре Марсель абыны 75 яшьлеге уңаеннан тәбрикләү мәрасимендә. Кәгазьгә язылмаган шундый бер канун бар. Әгәр сәнгатьнең төрле өлкәләрендә талантлар үзләрен яшьтән үк күрсәтә алсалар, фәндә, бигрәк тә филология гыйлеме өлкәсендә кеше гадәттә зур уңышларга бары тик күп еллар тынгысыз хезмәт нәтиҗәсендә генә ирешергә мөмкин. Цирколог, галим Марсель Бакиров та шундыйлардан. 85 яшын тутырса да, ул һәр вакыт хәрәкәттә. Безнең нәсел узак яши торган. Шуңа күрә узак яшәүнең сәбәбе бердер. Икенчедән, узак яшәү өчен семьяңда, гаиләңдә тынычлык кирәк. Минем семья ул яктан гаилә, ул яктан ничек дип әйтим, үзенә бер үрнәк гаилә булды. Хатыным һәр вакытта да минем җаема торды, бөтен шартларны тудырырга тырышты. Балалар да шулай ук мөкибәт китеп тордылар. Менә шуның сәбәпләридер инде күрәсең. Аннан соң эшне ярату дигән әйбер бар. Мин үземнең өлкәгә ничек дип әйтим, укыту, педагогик эше дә миңа, аннан фән белән шөгыльләнүдә мин бик ошады. Мин ул яктан ничек дип әйтим, бер фанатик кеше дип әйтер идем мин. Үз эшенә чын күңелдән бирелгән кешеләр тормыш яшәешнең максатын үзләренең эш хезмәтләрендә, чын мәгънәсендә аның иҗади һәм нәтиҗәле итеп алып баруында күрәләр. Алар үзләре сайлап алган өлкәне ихлас күңелдән бирелгән булалар. Мондый шәхесләр өчен иң зур шатлык һәм тормышның бөтен күркәмлеге нәкъ менә шул өлкәдә хезмәт итүдән була. Менә кыш очкан вакытта ике канатка таянып оча.
Әгәр дә мин укытучы гына булып калсам, бер канатлы булган булырым. Инде гыйлем белән, фән белән дә шөгыльләнеп, бу икенче канатым. Асылда мин ике якны да үз күрдем. Ул бер кайчан да кешесеннән бармый. Һәр вакытта үзенә яңа юл салып, ул авырмы, җиңелме, биттеге катлаулымы, ләкин ул шул юлыннан баруын белә. Килде дә ул килмәде дә кебек. 85-не төяп якты кыш. 85 яши алган кеше, булай да зур кеше, зур язмыш. Марсель абыйның соңгы хезмәте төрки татар бабаларыбызның кешелек тарихында зур урын алып торуында. Моңарчы тарихчыларыбыз ерак бабаларыбызның борынгы ватаны Алтай булганы дип язса, кайберәүләре Идел буе болгарлары белән генә шикләнсә, соңгы вакытта Үзәк Азияны якын итеп бишегебез дип күрсәтүчеләр дә бар. Марсель ага бик күп әдәбият белән танышканнан соң, элгерләребез хәзерге Гыйрак, Сурия туфракларында яшәгән. Хәтта нәсел тамырларыбыз Африкага барып чыга дигән нәтиҗәгә килгән. Бу китап бүгенге көндә татар дөньясында, төрки дөньяда сенсация булырга тиешле китап. Чөнки бу китапның төп эчтәлеге төрки бабаларыбызның яшәгән, беренче туган, яралган ватаннары турында һәм төрки теленең яралу мөхите урыны һәм аның чыганаклары турында. Мин безнең буынны үземне бик бәхетле дип саныйм, чөнки без шундый улпат галимнәрдә укып һәм алар белән бергә эшләү бәхетенә ирешкән кешеләр. Аларның тәҗрибәсен, аларның белемен үзебезнең эшебездә кулланырга өйрәнгән кешеләр. Марсель абый инде ул бик укымышлы галим, чөнки безнең заманда хәтта әйтәләр иде, Марсель абый китапханәдә яши дип, чөнки ул китапханә ачылганчы килә иде һәм китапханәдән иң соңгы кеше булып чыга иде. Без инде аның дәресләрен тыңлаган, аның лекцияларында булган, аның белән экспедицияларга чыккан. Студент вакытларда беренче экспедиция тәҗрибәләрен ул әлбәттә Марсель абыйның җитәкчелегендә уздырылган экспедицияларда. Марсель Бакировның лекцияларын тыңлаган студент аның нинди җыр телле, мәзәкчән кеше икәнлеген яхшы белә. Әлбәттә, без дә аны мәзәк сөйләтмичә җибәрә алмадык. Урман буенда ике әзмәвер яшәгән, ике алып. Булар кеше ашау белән шөгыльләнәләр икән. Берсе чиратта кала, зур казаннары бар. Икенчесе тауларга, урманнарга ял итәргә чыгып китә. Һәм кич кенә кайта, икенчесе аның кайтуына ашарга әзерләп тора. Менә шул чыгып киткәне кич белән кайтканда, "Я нәрсә ашыйбыз бүген?" дигән. Теге әйткән, бүген көн буена сакладым, урман безнең яннан үтә торган сукмактан бер дә юнек кеше үтмәде. Ахырдан бер инде кемне генә салырга дип аптырап торганда, бер ябык кына биришкән бер студент килеп чыкты. Тоттым да шул студентны салдым инде. Менә шул студентны ашарга туры килә икән. Тегесе әйтә икән, "Ал тизрәк студентны Казаннан, ал" ди икән. Нигә алай дип әйтәсең? Бер көн менә шулай бер студент тотып Казанга салган идем. Казандагы бөтен бәрәңгене ашап бетергән бит икән. Зикерсез гыйбадәт булмый. Гыйбадәт зикр белән тулылана. Зикрның барлык төрләре бергә җыелып тупланган гыйбадәт намаз диелгән. Кайбер язмаларда зикр урынына зикр дип язылган очракларны да күрәбез. Кайсы дөрес соң? Зикр, фикер, шөкер белән яшибез дип тараслыйбыз. Һәр телнең үзенең таләпләре, аермалыклары бар. Татар телендә сингармонизм законы тәэсирендә башка телләрдән кергән сүзләрне үз тегермәнендә тартырга сәләтле. Тулырак инде бу хакта Фуат ага Галимуллин сөйләр. Исәннәрмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Без бик шат, соңгы вакытларда сездән шалтыратулар һәм хәтта очрашкан вакытта нинди булса теләк белдерүләр була башлады. Менә шундый шалтыратуларның берсендә зикр һәм зикр сүзләренең аермалыгы турында сөйләүне сорадылар. Дөресен әйткәндә, бу сүзләр арасында нинди дә булса мәгънә ягыннан аерма юк. Гарәп сүзе зикр дип тә әйтәләр һәм безгә инде ул күбрәк зикр буларак кергән. Нәрсә дигән сүз? Ул мактау, искә алу, әйтеп узу,
Менә шушындый мәгънәне белдерә. Бигрәк тә инде кеше турында хәерле итеп, матур итеп әйтү турында сүз бара. Безнең фәнебездәге сүзлекләрдә әлеге тәгъбирнең ике варианты да бар. Мәсәлән, 1965 елда Мирза Исмәгыйль Мәхмүтов, анда Хамзин, Сейфуллиннар төзегән гарәп алынмалары сүзлегендә бу сүз зикри дип бирелгән. Ә инде 1977 елда нәшер ителгән татар теленең аңлатмалы сүзлегендә зикр дип бирелә. Әлбәттә, бу сүзләрнең аңлатмасын дин әһелләре киңәйтеп, тагын да төгәлрәк итеп җавап бирәләр иде. Ләкин инде менә без әлеге сүзләрнең икесенең дә бер үк хокукта булуларын һәм инде әлбәттә бездә күбрәк зикр рәвешенең өстенлек алуын күрсәтәсе килә. Менә зикр итү дигән сүз киң таралган. Бу инде бигрәк тә Аллаһы Тәгаләне, Мөхәммәд пәйгамбәрне искә алып, зурлау, аны мактау дигән сүзгә туры килә. Аны гадәттә тәсбих тартып эшлиләр. Ягъни Ла илаха иллаллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ тәгъбирен әйткән вакытта санын ялгышмас өчен тәсбихнең түймәләрен тартып баралар. Менә шул рәвешле безнең гореф-гадәтләребезгә, тормышыбызга шактый нык кергән сүзләр алар. Ә инде кайсысын куллану мәсьәләсенә килгән вакытта күңелегезгә кайсы хуш килә, икесе дә безнең фәнебездә дөрес дип санала. Иртәгә 1 февральдә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, композитор, пианист, мөгаллим Рафаэль Билаловның тууына 80 ел булачак. Шул уңайдан студиябездә кунакта Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының театр һәм музыка бүлеге мөдире, Муса Җәлил премиясе лауреаты, сәнгать фәннәре кандидаты, композитор Эльмира Галимова. Хәерле көн исәнсез. Эльмира, әйдәгез Рафаэль Билаловның татар музыка сәнгатенә керткән өлешен кыскача гына булса да барлап чыгыйк әле. Әлбәттә, инде композиторлар берлеге әгъзасы буларак бүген Рафаэль абыйның шушы безнең мәдәниятебезгә керткән өлеше турында бер генә шушы 5 минутта сөйләп бетерерлек түгел. Ләкин шуны әйтәсе килә, безнең инде яшь буын эшендә һәм гомумән безнең композиторлар берлеге эшендә ул чыннан да күп кырлы талант иясе булган. Ни өчен дигәндә, ул инде әлбәттә безнең менә Рөстәм Яхинның фортепиано һәм оркестр өчен язган концерт жанрының дәвамчысы дип әйтер идем мин. Һәм аның әлбәттә менә шушы фортепианода чыннан да менә мастер булуы, аның шушы фортепианода шундый оста итеп уйнавы, аның шушы әсәрләр язганда да шушы профессионализмы бөркелеп тора инде. Һәм әлбәттә без инде аның партитураларын ачып караганда чыннан да менә нинди алымнар бар икән. Фольклор үрнәкләрен, милли үрнәкләребезне ничек итеп кулланып язырга була икән дигән мисал итеп китерергә дә була аның иҗатын. Менә ул бит әле педагог кеше дә, менә аның шәкертләрендә атап үтик әле шактый зур исемнәр бар бит инде алар арасында. Әлбәттә, аның укучылары арасында без инде танылган Рәшит Абдуллин, Резда Хиярова, Луиз Батабулгари, Виталий Харисов, Илфат Дәүләтшин һәм башка бик танылган композиторларыбыз аның шәкертләре булган. Әйтеп узганымча, ул инде чыннан да менә шушы концерт жанрын әле фортепиано өчен генә түгел, скрипка өчен һәм башка инструментлар өчен шушы концерт жанрын менә аның иҗатында төп жанр дип әйтер идем мин. Һәм менә әлеге күптән түгел генә безнең Мирас фестивале булып узды бит инде. Һәм бу Мирас фестивале безнең Татарстанның 100 еллыгына, ТССРның 100 еллыгына багышланган иде. Һәм аның программасына килгәндә безнең менә бик күп күренекле композиторларыбызның юбилейларына игътибар ителде. Һәм менә Рафаэль абыйның да әлеге Мирас фестивале кысаларында скрипка һәм оркестр өчен язылган концерт Капричо әсәре яңгырады. Аны Адиля Ибушева башкарды. Шуңа күрә инде шиксез тамашачы алкышлар белән каршы алып, һәм әсәре дә инде аны әлбәттә милли
Бүгінгі күнде бұл бик зор нәрсе, чөнки бізде менә бұл милли деген сөз җитми бит инде. Әсәрләребездә дә, иҗатларыбызда да, шуңа күрә бу чыннан да менә безнең өчен үрнәк, менә ничек итеп язарга кирәк һәм әлбәттә шушы классика жанрын эстрада алымнары да кулланып, джаз алымнары да кулланып язылган әсәр һәм бу чыннан да шул кадәр тамашачының күңелен җәлеп итте. Илмира, менә сез санап үттегез Рафаил Габилаловның укучыларын. Сез инде музыка сәнгатенә алардан соң килгән булын, шулай да сезнең иҗатыгызга менә шушы күренекле композиторыбызның йогынтысы булдымы? Әлбәттә, мин әйтеп уздым бит. Безнең менә хәзер күп кенә музыка мәктәпләрендә аның әсәрләре, инструменталь әсәрләре репертуарга кергән. Күп кенә җыентыкларда аның әсәрләре. Шуңа күрә музыка мәктәбендә без иҗатыбызны, аның әсәрләрен уйнап башлыйбыз. Бөтен балалар да шуннан башлый. Безнең уку дәврендә шушы аның әсәрләренә мөрәҗәгать итмичә булмый дип әйтәсем килә. Һәм әлбәттә инде алга таба, менә әйтеп узганымча, ул чыннан да безнең бердән-бер мастер шушы джаз, эстрада һәм классик юнәлешләрен берләштереп бер әсәргә синкрет итә белүче. Синкретик рәвештә шушы алымнарны куллана белүче мастер дип әйтер идем мин. Димәк, музыка мәктәпләрендә бүген инде шушы күренекле композиторны искә алу чараларына әзерлек барадыр. Әлбәттә, Казан шәһәрендә һәм республика күләмендә мин беләм, безнең шушы араларда бик күп чараларыбыз узачак. Тагын композиторлар берлегендә ниндирәк юбилейлар тәгаенләнгән, кемнәрне зурлыйбыз, олылыйбыз, Алла бирсә. Әлбәттә, менә тиздән безнең Әнвәр Шарафиевның 85 еллыгы якынлаша, без аңа әзерләнеп киләбез. Аның концерты булачак. Ул бит инде безнең шулай ук бик күп популяр җырлар авторы, балалар өчен бик күп язган композиторыбыз. Шулай ук әйтеп үтәсем килә инде. Мәхмүд Нигъмәтҗановның 90 еллыгы була. Ул безнең фольклорист, этномузыколог, шулай ук безнең музыка белгече композиторлар берлеге әгъзасы буларак та һәм консерваториядә дә конференция көтелә дип беләм. Аннары Борис Николаевич Трубин, ләкин үзе рус милләтеннән булса да, ул безнең татар милләтенә, татар мәдәниятенә бик күп талантлы шәхесләр үстергән кеше. Рашид Факимович Калимуллин да аның укучысы. Мин инде менә аннан соң килгән буын, шуңа күрә безнең менә шушы бик күп чылбырыбыз тезелеп килә. Борис Николаевичны тәбрик итәбез 90 еллык юбилее белән. Һәм әлбәттә әйтәсе килә инде Захид Хабибуллин һәм Җәүдәт Фәйзинең 110 еллыгы көтелә. Һәм Альберт Семенович Лемон, шулай ук менә безнең 105 еллыгы уңаеннан аның инде бөтен укучылары берләшеп бер зур дәррәү кубып концерт куярлар дип уйлыйм мин. Чөнки ул безнең консерватория ачылгач һәм шушы композиция бүлегендә бик күп еллар хезмәт иткән укытучыбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Нинди зур шәхесләребез бар, рухланып тыңладык һәм алар хакында менә шулай татарча камил, матур итеп сөйләүче сәнгать белгече композитор Илмира Галим булуы безнең инде шулай ук зур сөенеч. Сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Сау булыгыз. Тапшыруыбызны исә дәвам итәбез. Ювелирлар көне дә бит әле бүген, әйме? Чыннан да шулай, менә сәнгать, музыка хакында сөйләштек. Мин дә бер җырдан бер такмактан дөресрәге беренче елны искә алып үтәсем килә. Кабан күле тирән диеп алтын балдак ташладым. Сүзләренне тәмам итеп җырлар яза башладым. Бизәнү әйберләре халык иҗатында зур урын алган. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре Хадишә, Гөлйөзем, яисә тагын әллә кем. Әнә шулай дип башланган такмакларның исәбе, хисабы юк. Бүген әнә шул затлы йөзек, алка беләзекләрне иҗат итүче Зәркән осталарының, ювелирларның һөнәри бәйрәмнәре. Шунысын гына өстәп әйтәсе килә, бу бик тә вак, бик тә четерекле, ләкин искиткеч зәвыклы эш. 31 гыйнвар халыкара ювелирлар көне. Кешеләр борынгыдан үзләрен бизәргә яраткан. Моның өчен гадәттә сөяк, агач, кабырчык кулланганнар. Һәм Зәркән эшләнмәләре соңрак борынгы Грециядә барлыкка килә. Бу вакытта алка, беләзек, муенсаларны асыл ташлар белән бизи башлыйлар. Работа она долгая и очень кропотливая. Имеется в виду. Әлеге эш бик күп вакыт һәм тырышлык сорый. Беренче тапкыр килеп чыкмаска да мөмкин. Эшләнмәне ясарга алынасың да, берникадәр вакыттан кайбер җире килеп бетмәвен аңлыйсың. Шул чагында эшне яңадан башларга кирәк була. Зәркәнчелек иң катлаулы һөнәрләрнең берсе, монда игътибар, түземлек, пөхтәлек таләп ителә. Иң катлаулысы эшләнмәне заказ буенча ясау. Бу очракта һөнәри сыйфатлардан кала клиентның теләкләрен аңлап, чынга ашыру мөһим. Дөрес башкарып чыкканда нәтиҗәсе көттермәс. Эшләнмә уникаль һәм кабатланмас булыр. Всегда ты изготавливаешь украшения как первый раз. Индивидуаль заказ буенча эшләнгән әйберләрем шактый күп. Процесс гадәттә клиент белән сөйләшү, теләгән эшләнмәнең рәсемен ясау, материалын, бәясен билгеләүдән башлана.
Соңыннан мин иҗат итәргә керешәм. Бу эшемнең иң яраткан мизгеле. Һәр эшләнмәне ясаган сайын кызыксынуым да, тәҗрибәм дә арта бара. Бу гаҗәеп хәл инде. Бу көнне зәркәнчеләр бер-берсен һөнәри бәйрәмнәре белән котлый, тәҗрибәләре белән уртаклаша, күргәзмәләр оештыра. Кибетләрдә зәркән товарларына ташламалар ясала. Бу зәркән эшләнмәсен сатып алу өчен менә дигән сәбәп. Мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз. Балтач якларына кайтып келик. Республикабызның бу районында татарлар, руслар, удмуртлар барлыгы 33 меңнән артык кеше яши. Әлеге төбәк 77 авылны берләштерә. Бүген без шуларның берсе Норма авылы белән ныклабрак танышырбыз. Норма авылының исеме шулай ук төрки татар атамасы түгел дип раслыйлар. Ул элек биредә яшәгән марилардан калган бер исем, һәм хәтта авылда Ширмеш зираты дигән бер урынның булуы да нәкъ менә шул фикерне куәтле сымак. Балтач районына караган Норма авылының үткәне бик бай һәм гыйбрәтле. Ул моннан 700-730 еллар элек барлыкка килгән дигән фараз бар. Борынгы бабалар авылны марилар нигезләгән дип сөйләп калдырганнар. Норманың исеме дә Кыр елгасы дигән Мари атамасыннан алынган дип әйтелә. Чөнки Нур Кыр дигәнне Ма елга дип Мари теленнән тәрҗемә ителгән. Һәм аннан соң тагын икенче версиясе дә бар. Ул шушы Болгар дәүләте таралганнан соң Нормабаш авылына Болгар җирләреннән болгарлар килеп урнашканнар. Һәм шушылар арасында Норма исемле бер алпавыт аерылып чыгып, шушы Норма җирлегенә килеп урнашкан һәм Норма авылын тәшкил иткән дигән фаразлар да бар. Бүгенге көндә дә менә иң беренче авылда марилар урнашканлык белән Ширмеш зираты дигән урын билгеле. Аның бүгендә урыны билгеле, һәм шушы Ширмеш зиратыннан аз гына түбәндәрәк бүгенге көндә каенлык булган ансына инде болгарлар күмелгәне билгеле. Норма авылы тау итәгенә урнашкан. Авыл уртасыннан елга ага. Җәй көне ул бала чаганың су кыену, балык тоту, ял итү урыны. Авылның табигате бик бай һәм матур, ләкин кышкы төксе көн генә безгә моны күрергә мөмкинлек бирми. Авылыбыз ике өлешкә бүленгән. Норма авылы Норма өлеше һәм Төшнәр өлеше дип. Төшнәр өлеше икенче төрле байлар авылы дип тә йөртелгән. Чөнки байлар Ишмуратов фамилияле һәм Үтәмишев фамилияле байлар шушы Норма авылында бәс фабрикалары тотканнар, ат заводлары тотканнар. Менә безнең өчен булар да зур горурлык булып торалар. Бу матур традиция бүген дә дәвам итә. Эшмәкәрләр, иганәчләр авылга матди ярдәм күрсәтеп торалар. Әйтик, Норма авылы мәдәният йорты каршында бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган яңа мемориал барлыкка килә. Аны эшләүдә Карыйла авылында туып үскән Ильясов Рәшит Мәгъсүм улының һәм Миңнебаева Гөлсем Әткәм кызының ярдәме зур була. Анда язылган башта Норма авылында сугыш кырына киткәннәрнең исемлекләре, аннан соң сугыш кырыннан исән-сау кайтып, авылда яшәп вафат булганнарның да исемлекләре һәм Карыйла авылыннан да шулай ук. Бу бик күп хезмәт, бик күп тырышлык таләп итте, чөнки моңарчы аларның тулы исемлеге, дөрес исемлеге әле юк иде. Менә хәзер без чын күңелдән, ихлас күңелдән әйтә алабыз, 100% дәрәҗәсендә без сугыш ветераннарыбызны, яу кырында калганнарыбызны тулы исемлеген, дөрес исемлеген барладык дип әйтәсем килә. Норма җирлеге бүген 6 авылны берләштерә, ләкин аларда сугыш дәһшәтен кичкән бер генә исән ветеранда калмаган. Норма авылыннан Бөек Ватан сугышына киткән 337 кеше арасында 4 хатын-кыз да була. Бүген аларның шәхси әйберләре авыл мәдәният йортында саклана. Авылның нибары 89 кешесе генә үз туган йортларына кире әйләнеп кайта. Авыл халкы бүген аларның каберләрен карап тора, туганнары белән һәр чак элемтәдә. Үзләренең хөрмәтен күрсәтеп яшиләр. 2002 елдан авыл китапханәсендә яшьтәшләр клубы эшли. Анда Норма авылының өлкән апалары мөнәҗәтләр өйрәнәләр, кул эшләрен башкаралар, төрле әңгәмәләр үткәрәләр һәм мәдәният йорты тормышында актив катнашалар. Грант ярдәмендә Татарстан буенча 8 генә китапханәгә кайткан иң зур бүләккә ия булдык. 700 китап безгә бүләккә кайтты. Бүгенге көндә инде аны безнең
номерлар белән печатләр сугып безгә кайтаралар һәм инде инвентарга алабыз. Бу безнең өчен зур бәхет һәм инде үзебезнең җирлектәге иганәчеләребез дә безгә китаплар алуга бик ярдәм итәләр. Әйе, элек-электән Нормада укымышлы халык яшәгән, мәчет карамагында мәдрәсәсе эшләгән. Шундый бай тарихка ия авыл халкы бердәмләшеп тагын бер зур эшкә, авыл тарихын чагылдырган китап язуга тотынган. Biz иң беренче эшне башладык. Һәрбер хуҗалыкка, һәрбер урамга беркетелгән агитаторлар тарафыннан һәрбер өйгә кереп, бу өйдә авылның тарихына кагылышлы нинди материаллар бар? Фотолар бармы, газетлар калганмы, сугыштан килгән хатлар бармы? Алар турында аксакаллардан берсеннән буыннан буынга сөйләнеп калган игътибарга лаеклы истәлекләр бармы? Авылыбыз тарихы белән бәйле булган бик күп материалларны тупладык инде. Хәзер шушыларны системага салып, яңадан да тулыландырып, әле көн сайын безгә авыл халкы шушы турыда хәбәр итеп тора. Без моңа бик шат, чөнки ул китап авыл тарихы бөтен авыл халкының уртак иҗади эше дип саныйм мин. Истәлекләрне саклап, һәркем үзенең үткәненә, әби-бабайларына хәер-дугада булырга тиеш дип саный нормалылар. Бу җаваплы һәм изге эштә без аларга уңышлар телибез. Теләче районының Баландыш авылында гомер итүче Миннегали ага Сафинны туган төбәгенең легендасы дияргә дә мөмкиндер. Ул Татарстанның атказанган механизаторы, кырда да, көрәш мәйданында да һәр вакыт батырларның батыры булган. Хәзер инде аның үзе хөрмәтенә авылда көрәш бәйгесе үткәрелә. Чирәм җирләре тургызуда да катнашкан Миннегали абый. Аның турында хәтта уңганлыгын тасвирлап «Комбайн җыры» дигән китапта иҗат ителгән. Бу китаптың авторы язучы Рашат Низами. Минем тарихны сөйли башласаң, сүз дә җитми, көн дә җитми. 85 яшен тутырган хезмәт кызыл байрагы һәм Ленин ордены кавалеры Миннегали Сафин түкми-чәчми вакыйгаларга бай тормышын бәян итәргә әзер. Тыңлаучы гына булсын. Теләче районының Баландыш авылында гомер итүче данлыклы механизатор Сафинны төшерергә кайткач, көнен, елын хәтерләп, язмышына язылган хатирәләрне барлады ул. 15 яшым тулганчы үз көнümне үзем күрә башладым. Кешеләрдән кызыксынып, ремесленное училище киемнәрен Казандагы 7-нче ремесленное Тукай урамы, 7-нче ремесленное училище. Шунда иптәш кайтадыр. Менә шул кызыксындырды да ремесленное училищега дип абыйсы белән генә торган шыр ятим Кашапов Усман дигән кеше белән чыгып качтык Баландыштан. Теләчедән Казанга юл тота алар. Әмма зур максат куйган малайларга калада бәхет елмаймый. Һәм алар Кукмарага кайта. Биредә киез итек фабрикасында эшли башлыйлар. Тик бу әле алы юлның башы гына була. Горький өлкәсе Ардатовский район, город Ардатовка механизаторлар курсына укырга барырга насип булды. Механизаторлар курсын Горький өлкәсендә бер нәрсә белмәгән русчан белән русчалатып 1 еллык курсны бетергә насип булды. Аннан соң китәргә насип булды, мобилизация иттем Силина, поднятие силинных и залежных земельгә, Казахстанга. Казахстан якларына барып элеккәч тә тырыш татар егетен җибәрәселәре килми. Йортта, тракторда, машинада вәгъдә итәләр аңа. Бик авыр хезмәтләр куйдым, 4 ел насип булды. Шунда эшләргә. Мине кайтармыйлар иде. Казахстаннан. Нәрсәләр генә обещать итмәделәр. Гумар абыемның монда шизырган Гумар абыем миннән өлкән абый. 4 кенә яшькә өлкән. Шуның хаты мине туган туфрагыма кайтыра насип кылды. Саны китсәң орден медаль, рәхмәт хатларының иге-чиге юк Миннегали абыйда. Тик намуслы механизатор бу бүләкләр өчен генә эшләми. Казахстанда ук медаль бердиләр. Аны мен bir казак яратып алган да теге медальне, алган казакны да үзе дитәйне казак, олы яшьтәге казак. Ал медальне миңа кирәк түгел медаль дидем дә Казахстаннан медальсыз кайтып киттем. Казахстаннан поднятие сильных залежных земель дигән медаль 50 ел узгач миңа Казахстан
поднятие сильных залежных земель медали келді. Бүген районда якын тирә җирләрдә Миннегали Сафинны белмәгән кеше юктыр. Аның хөрмәтенә инде менә ничәнче ел авылда көрәш бәйгесе дә үткәрелеп килә икән. Баксаң, илне гизеп йөргән арада данлыклы механизатор бил алышырга да өлгергән. Яшьлектә көрәшкән елларымны әти күреп алганда, әти көрәшне яратмыйдыр я, әти инде Мөхәммәд Багысым дигән кеше. Шул күреп алганда, минем көрәшкән инде яшь вакытымда. Ай, улым ташла сен ул гадәтне, аңар последний яңа бирәсең татарча көрәшкә диде. Мин аннан соң да ташламадым аны. Шуның актысы белән көрәшәсең дигән сүз инде. Менә шуңа күрә көрәшне ташладым мин үзем. Үзе әйтмешли 15 яшендә авылдан чыгып качса да, кире әйләнеп кайтып, эшендә яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп, бүген матур, бәхетле картлык кичерә Миннегали Сафин. Безнең хатын-кызларның менә еш кына шулай була. Шкафны ачып карыйсың, кием белән шыгырым тулы кебек. Каядыр җыена башлыйсың да, кеше арасына чыкканда киярлек киемем дә калмаган дип уфтанасың. Бит кай вакыт күлмәгеңә яңа аксессуар сайлап та яңа төсмер кертеп була. Мәсәлән, милли стильдәге аксессуар. Соңгы вакытта хатын-кызларыбыз да этника белән, милли стиль белән шактый кызыксына һәм аларга бүләк булсын алдагы видео язмабыз. Кем генә матур киенергә яратмый икән. Бу эштә гүзәл затлар аеруча актив һәм иң алдынгы сафта. Ә мода сезон саен үзгәреп тора. Татар хатын-кызның күлмәге минемчә менә модельер ягыннан карасак, инде ул тыйнак, зауыклы, ниндер ябык булырга тиеш. Чөнки ул татар хатын-кызы ул үзен күрсәтергә тиеш. Мин инде модельер буларак инде күлмәк турында күбрәк сөйләргә тиешмендер. Әмма дә ләкин минемчә ул күлмәк барыбер ничектер шүпрәк дип кенә әйтсәк инде була кала, чөнки һәр вакыт образны кеше бизи. Кием зауыклы, кабатланмас булырга тиеш. Мода гел үзгәреп тора, әмма гомуми планда түбәндәгеләрне әйтергә мөмкин. Нәфис тукымадан уңайлы костюмнар, итәкләр, төрле озынлыктагы күлмәкләр һәр хатын-кыз өчен кирәк. Бу киемдә хатын-кызлар эшкә дә, бәйрәмгә дә бара ала. Һәр бер күлмәкне үзенчәлек ниндер аксессуарлар белән бизәп була. Мәсәлән, әйтик, менә җиңенә кайтсак, җиңендә дә безнең бик матур гына шилтәрләр, изу сыймак, жабо. Була инде француз теленә кисәк инде бизәгән күлмәк. Шулай ук бу күлмәкне миңа тәкъдим итте күрсәтер өчен дизайнер Альмира Бурханова. Һәм инде аның бик матур гына сумкалары бар. Алар кул эше белән эшләнгән. Шулай ук күлмәккә туры килә, минемчә. Төсне дөрес сайлаган ханым зур уңышка ирешә. Төс психологик фактор. Төс тынычландыра, эшлекле төсмер бирә, уңай яки кире эмоциялар уята. Кыска буйлы, тынык төстәге күлмәкләр яки костюмны иң абруйлы киемнәрдән санала. Куе зәңгәр, сыры, ачык зәңгәр төсләр эш өчен әйбәт. Яшел, сары, куе кызыл, алсу, кызыл, нәфис зәңгәр төсләр бәйрәмгә кияр өчен яхшы була. Кеше ашар өчен яшәми. Яшәр өчен ашый дигәннәр борынгы греклар. Бик хак фикер, бик дөрес, шулай. Ләкин менә азыкка, ашауга, гастрономиягә, хәйрислыктан ничек котылырга? Бу минем уйлавымча замананың бер афәте кебек. Манзара тапшыруының этикет сәхифәсе табын янында үз-үзеңне тоту кагыйдәләре хакында еш сөйләде. Ә менә динебездә ашау әдәбенә кагылышлы нинди киңәшләр бар икән? Җомга вәгазендә бүген нәкъ менә шушы мәсьәләне кузгатырбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hürmetli Müslüman ve Müslüme kardeşlerim. Evvelden Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ayta, rizq aşarga niyetlediniz iken kullarınızı yuvağız dey, kullarınız şista bulsun dey. İkinciden hürmetli tuğanlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ayta bizge bütün rizqni, işimlikni qabr aldından, işir aldından siz dey duasını aytib başlağız dey. Çünkü sizning tanigizga kirgan har bir modda Allah ismi bilan kirgan tiyish. Endi qisqasi Bismillah duası
күп дигәндә җәмәгать бик матур бер дога бар. Ул да булсын инде Аллаһумма барик лана фима разактана ва қина газабаннар. Ягъни Раббым Аллаһ шушы ашаган ризыктан безгә бәрәкәтләрен генә бир. Начар булган матдәләрдән безне ерак кыл һәм шушы ризык белән тукланып, көчле, изге тормышны алып барырга насип әйлә дигән дуа булып тора. Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассалам шулай ук әйтә: Кул мимма ялик, эй мусульман кешесе ди, кырыеңда булган ризыкны аша ди. Өстәл артыннан сузылып, әллә кайда булган ризыкларга син бер кайчан дагы инде кешеләргә мәшәкать чыгарып, аларны җафалап, кулларыңны сузма ди. Нигә? Чөнки бу зур әдәпсезлек. Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассалам үзенең ризыгын ашый башлаганда һәр вакытта дагы су белән башлый торган булган, җимеш ашап башлый торган булган. Һәм инде дин галимнәре аңлаталар моны нәрсә дип, ягъни кеше үзенең ризыгын башлаганда җиңелдән башларга тиеш. Чөнки авыр белән башласа, кешенең инде көн дәврендә төрле ширләре, авырлыклары, ашказаны белән ниндидер мәшәкатьләре килеп чыгарга мөмкин. Шуңа без сезнең белән җәмәгать башлаганда инде үзебезнең ризыкны җиңелчә башлыйк. Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассалам әйтә: "Кул бияминик" ди ашаганда үзеңнең уң кулың белән аша ди. Бу инде җәмәгать безнең мөселман өммәтенең матур бер йоласы, гадәте булып тора. Һәр вакытта да бөтен изге эшне без уң кул белән эшлибез. Ризыкны ашыйбыз уң кул белән, садаканы бирәбез уң кул белән, сәламын бирәбез уң кул белән, бер-беребезгә нидер изгелек эшләгәндә уң кул белән шушы эшне башкарырга ашыгабыз. Һәм шуңа дагы ризык тагын безнең тәнебезгә кергәндә һәр вакытта да уң кул белән кергә тиеш. Чөнки уң кул ул безнең бәрәкәт китерә торган матур бер чара булып тора динебездә. Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассалам безгә әйтә: "Күп ашау ул ди исраф кылу ди." Шуңа дагы безгә ул үзенең махсус инде киңәшен бирә. Үзегезнең ашказаныгызны 3кә бүлегез ди. Берсе булсын ди каты ризыкка ди, икенчесе булсын ди эчемлекләргә ди, һәм өченче өлешен үзегезнең ашказаныгызда һава өчен калдырыгыз. Ягъни инде җәмәгать бер кайчан дагы тамакны иттереп, туйдырып ашарга түгел, инде мөселман кешеләр әйтмешли, хушланып ашарга кирәк. Чөнки туйдыра җәмәгать тамагын хайваннар гына, без ул ризыкны хушланып ашыйбыз. Бер кайчан дагы җәмәгать үзебезнең ашказаныбызны тутырып, ой мин тора алмыйм, мин инде авыррак булды, ширлим, әйдәгез әле бер дару кабыйм тегелә юк. Мөхәммәд галейһиссалату вассалам әйтә: "Үземнең өммәтем өчен иң курыккан әйберләрнең берсе ди, ул ди күп ашау ди. Мин ди куркам киләчәктә мөселманнар күп ашап, таза, зур булып бетерләр ди. Шуңа дагы безгә, мөселман кешеләренә үзебезнең ризыгыбызны карга кирәк. Аның микдарын күп ашыйбызмы, аз ашыйбызмы, ризыгыбызның сыйфатын яхшы ризыкмы яки зарарлы ризыкмы. Шуңа дагы җәмәгать безнең үстебездә зур вазифа. Шушы ризык безгә җәмәгать файда китерү генә түгел, ул безнең өчен сау-сәламәтлек китерә торган ризык та булырга тиеш. Шуңа дагы хөрмәтле туганнар, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә ашаган ризыкларыбызга бәрәкәтләрен бирсен. Чөнки шушы бәрәкәтле ризыклар аша без сезнең белән зур җиңүләргә ирешәчәкбез. Зур инде бәрәкәтле эшләрне булдыра алырбыз. Һәм инде шушы ризыкларны тәмамлап бетергәч, шулай ук дуга белән тәмамларга кирәк. Әлхәмдүлиллаһилләзи атгамана ва сaqana ва җаалана минал муслимин. Ягъни Раббым Аллаһ, син безне ашаттың, син безне эшердең, син безне мөселманнардан кылдың һәм Рабби Аллаһ сиңа барлык шушы биргән нигъмәтләреңә шөкр рәхмәтемне белдерәм дип ризыкны тәмамларга кирәктер. Бу безнең үстебездә шулай зур юла булып тора. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безне хәерле изге эштә генә тормышыбызны уздырырга насип кылса иде. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Иртәгә халыкара хиджаб көне. Шәригать кушканча киенеп йөрүче мөслимәләргә теләктәшлек белдерүчеләр артканнан арта. Хәзер бу бәйрәм уңаеннан 100дән артык илдә төрле чаралар оештырыла. Иртәгә шулай ук десерт көне дә икән, татлы ризык яратучыларны сөендерү өчен бер сәбәп. Шулай ук лифтлар җитештерү тармагында эшләүчеләрнең дә һөнәри бәйрәме 1 февральгә туры килә. Барысын да тәбриклибез. Менә 3 февральдә Манзара информацион музыкаль тапшыруында ниләр күрергә мөмкин? Әйдәгез, хәзер үк барлап куйык. Латинчадан фебрус чистарту дигән аңлата, димәк февральдә барлык тискәре уй фикерләрдән арынып, киләчәккә максатлар куярга кирәк. Безгә әниләр башта ук әйтеп куйдылар инде, менә тормышка үзегез яратып чыгасыз, капканың бу ягына әйләнеп керәсе түгел диде. Бүрмәләрен күп ясасаң, бик матур була пәрәмеш. Хәзерге заманда күчемсез миллек
алганда гына түгел, машина алганда да юристлар белән киңәшләшү мөһим. Без Илдар Кыямов һәм Гөлназ Рахматуллина манзара тапшыруның 31 гыйнвар җомга чыгарылышын төгәлләп сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Җаның олы булса, һәр гамәлең олы ди халкыбыз. Шуңа күрә дә олы җанлы булып калырга тырышыйк. Исән-имин булыгыз.